и рады зашить мои алмазы. Будом и реками. Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру татар журналистикасы, татар матбугаты тарихы, татар телендәге язмаларның ни дәрәҗәдә актуаль булуы, белем һәм тәрбия чарасы буларак журналистиканың роле, басма һәм электрон матбугат хакында. Татар журналистикасының гасырдан артык тарихы бар. Татар телендә беренче басма матбугат Нур гәҗите 1905 елның 2 сентябрендә Петербургта нәшер ителә. Аннан Уральскта Казан мөхбире, Фикер, Казанда Йылдыз, Санкт-Петербургта Элфәт, Оренбургта Вакыт һәм башка гәҗит журналлар бер-бер артлы мәйданга килә. Казанда 1917 елның февраленә кадәр 20 гәҗит журнал нәшер ителә. Казаннан тыш Әстерхан, Мәскәү, Минзәлә, Оренбург, Санкт-Петербург, Самара, Саратов, Сөмбер, Ташкент, Троицк, Уфа һәм башка шәһәрләрдә дә татар телендә күп кенә вакытлы матбугат басыла. Җыеп әйткәндә, 20 гасыр башында татар матбугаты чын мәгънәсендә үсеш кичерә. Татмид бинасында 50 никадәр газета һәм журналлар урнашу бер кемгә дә сер түгел. Татар матбугаты темасын күзәтүгә алынганбыз икән, бирегә килүебез гадәти хәл. Чөнки биредә татарның иң олпат журналистлары хезмәт куя. Хезмәт куя дию дөрестерме, юкмы, иҗат итә дисәң төгәлрәк яңгырар. Иҗади һөнәр ияләре күбрәк күңел кушканга, рухы таләп иткәнчә эшли. Инде ничә еллар басма матбугат әкренләп юкка чыга бара. Аның урынын телевидение, тора бара интернет һәм социаль челтәрләр ала дигән фаразлар йөри. Бүгенге газета һәм журналларның баш мөхәррирләре, мөхтәрәм каләм ияләре әлеге фикер белән килешә микән? Әлегә килешмим. Бүгенге көндә, нәкъ бүгенге көндә, чөнки безнең укучы буын бар, Аллаһка шөкер. Бер заман безнең яшьләр арасында проблема туган иде. Менә мин Идел журналында эшләгәндә, яшьләр журналы бит инде яшьләр артык укымый башлаган иде. Ләкин менә соңгы елларда безнең Татмедиа тарафыннан да шундый сәясәт алып барыла, инде яшь буынны укуга тарту, төрле проектлар рәвешендә. Бу басма матбугат белән генә түгел, шул YouTube белән дә, TikTok белән дә, башкасын белән дә нәкъ менә басма матбугатка тарту. Вот, шуңа күрә мин әлегә килешмим бу фикер белән. Мөхәррирләр генә түгел, журналистиканы фән буларак укытучы галимнәребез дә бар. Аларның фикере һичшиксез мөһим һәм игътибарга лаеклы. Әлбәттә, үзгәрешләр бар инде, бик динамик үзгәрешләр. Мәгълүмат кырында. Шуңа күрә теге яңаша эшләргә, яңаша яшәргә барыбызга да өйрәнергә туры килә. Ул журналистларга гына түгел, барыбызга да. Бүген цифрлар дөньясында яшибез. Бүген инде теге челтәр дә кайный, халык аралаша, коммуникация бик югары. Шуңа күрә бу үзгәрешләр журналист эшчәнлегендә дә чагылыш тапмый калмый, аның системасында да. Әйе, басма матбугат беркадәр үзенең позицияларын бирде челтәргә, ләкин без күреп торабыз, бүген безнең татар матбугатында шул челтәрләрдә актив эшләп, укучыларын югалту гына түгел, яңа укучылар таба, яңа аудитория яулый. Бирәктә мин моны әйтер идем, Татмедиа системасына керә торган балалар матбугаты, балалар журналлары актив эшли, балаларны тарталар, Шаян ТВ каналы, нары гомумән барлык безнең мәгълүмат чаралары менә шул челтәрдә аудиторияны киңәйтүгә ирештеләр дип саныйм мин бүгенге көндә. Шуңа да теге журналистика, татар журналистиканың теге үсеш перспективасы күренә менә шу челтәрләр аша яңа аудиторияны табып, аны үзе дә шушы яңаша эшләргә өйрәнеп үсешне туктатмаска. Үсеш бар. Журналистның төп коралы нәрсә? Берәүләр кулаягы дияр, янәсе аяклары туйдыра, икенчеләре үткен һәм акыллы сөйләме дигән фикерне хуплар. Өченчеләре исә кагаз каләме дип шаяртырга да мөмкин. Булар барысы да дөрес кебек. Чынлап сөйләшсәк, журналистның төп коралы итеп сүз һәм телне атар идек. Искәндәр әфәнде Сиражи да шушы сүзләрнең дөрестлеген дәлилләде. Журналистиканың бар мөмкинлекләре ул хакыйкатьне ачып салала. Сүздән дә зуррак көч юк дөньяда. Беләсеңме ни өчен? Чөнки әйтик, кемне дә булса үстерү турында боерык
сүзләрдән языла. Кемне дә булса югары дәрәҗәдән алып ташлау турындагы боерык та сүзләрдән языла. Сугышлар башлау да сүздән башлана. Әйме, сугышларны туктата торган сылык төзүдә сүзләрдән тора. Ягъни bir сүз белән миллионнарны үтерергә була, bir сүз белән миллионнарны коткарырга була, bir сүз белән кешене юк итәргә була, bir сүз белән кешене үстерергә була. Шуңа күрә сүздән дә көчле әйбер юк дөньяда. Журналист булу матур тышкы кыяфәт, төз буйсын, микрофон яки каләм тотып йөрүгенә түгел әле. Һәр һөнәрнең авырлыклары булган кебек, бу өлкәдә дә катлаулы күренешләр очрап тора. Аның өчен шыдамлык, сабырлык һәм теге көн-төн эшләү кирәк. Тәүлегенә 25 сәгать эшләргә кирәк. Мин газетаны эшләгән вакытта, ачып җибәргән вакытта миңа бик кыенга туры килде. Хәтта машинамны, бурычларны каплар өчен машинамны сатып 1 ел җәю йөрдем. Рекламалар белән шушыннан соң тиражлар җыеп, менә шуннан соң аякка бастым. Аллага шөкер, хәзер теге кыен әлбәттә, нык басып торабыз, ләкин аның өчен теләк кенә түгел, әзрәк теге үзең универсал булырга кирәк. Син, мәсәлән, мин редактор гына түгел, мин журналист да, язучы да, һәм башкасын бухгалтер да үзем, һәм корректор да үзем. Бар коллектив бар, ләкин корректорлардан соң да үзем укыйм. Чөнки хаталар 1 күз, 2 күз әйбәт күрә, 4 күз тагын да яхшырак күрә. Татар телендә беренче матбугат дөнья күрә башлаганда Татарстанда әлбәттә журналист дигән профессиягә укытмыйлар. Әлеге бурыч күбрәк язучылар, укытучылар җилкәсенә йөкләнә. Чынлыкта журналист ул әдәбиятчы да, язучы да, укытучы да булырга тиеш. Журналист җәмгыятькә дөреслекне җиткерә һәм җәмәгатьчелек фикерен булдыра. Нигездә тирә-юньдәгеләр нәкъ менә журналистларга колак сала. Чөнки алар һәр кемне борчыган проблемаларга басым ясый. Шул проблемаларны шишәргә омтыла. Халыкның күңелен борчыган сорауларга җавап эзләгәндә генә журналист чын журналист буладыр. Чын журналист булу һәр кемнең дә хәленнән килми. Ул укымышлы, максатчан, мобиль, стрессларга чыдам, кыю булырга, кешеләр белән аралашудан курыкмаска, һәр даим эзләнергә, мәгълүматны эшкәртә белергә тиеш. Шулай итеп, чын журналистка хас сыйфатлар: кызыксынучанлык, даими үсешкә омтылыш, аралашучанлык, стрессларга тотраклылык, пунктуальлек, сабырлык, толерантлык, командада эшли белү, мөстәкыйльлек. Мин укытучылыктан килдем журналистка. Укытучы дәрес планын төзегәндә максат дип язып куя. Дәреснең максаты. Журналистның да максаты булырга тиеш. Менә бу мәкаләне мин яздым. Аның ни максаттан яздым? Ул теге кеше көлдерергә һәм кешедән теге ниндидер популярлык казанырга, арзанлык, популярлык казанырга дип түгел. Менә мәгънә булырга тиеш ул әйбердән. Уйландырырга тиеш. Кеше туктап, менә мине укыганнан соң туктап, уйланып җирсен, психлансын, минем белән килешмәсен, минем белән килешсен, минем белән бәхәсләшсен. Менә шул вакытта журналист була ала инде ул. Шуннан да журналист һөнәренә ия шәхес үзендә бер кышак сыйфатлар тупларга тиеш. Ләкин барыннан да алда хакыйкать йөри. Бу киң мәгънәле сүз эшенә мәгълүматны дөрес җиткерү, аның кат-кат тикшерелгән булуы һәм әлбәттә нахак бәлә якмау да керә. Бер нәрсәдән дә курыкмый торган кеше ул жүләр генә була. Кешенең яшәтә торган әйбер үз-үзен саклау инстинкты, әйеме? Батырлык ул нәрсә? Менә шушыны җиңә алу, шул куркаклыкны җиңә алу. Шуңа күрә батырлык дигән әйбер, әгәр дә мин уйлыйм, Гази Нургафиятуллин да амбразурага ташланган вакытта бөтенләй курыкмыйча ташланмагандыр дип, бары тик куркуын җиңеп кенә ташлангандыр дип, әйеме? Шуңа күрә кеше ул теге бөтенләй менә ул кыю, менә ул бик батыр дигән әйбер, ул башка әйбер. Син хаклы булырга тиеш. Син әгәр дә хаклы икән, син батыр кылана аласың. Әмма хаксыз килеш батыр кылану, бу инде батырлык түгел, бу инде мәгънәсезлек, тәрбиясезлек, уятсызлык дип атала торган эше. Бар андыйларда. Кыюлык, үҗәтлек, батырлык журналистны тасвирлаучы чын сыйфатлар сыман. Әле ишектән кертмәсәләр, тәрәзәдән күрүче дип атарга яраталар. Сүзеңне үтәрлек итеп әйтә алу, фикереңне киң җәмәгатьчелек алдында дөрес итеп җиткерү, чыннан да зур батырлык таләп итә. Кыюлык ул тәҗрибә белән, мин үземдә бик кыюлык бар дип әйтмәсем, миңа ул бәлки җитмидер. Менә миңа җитмәй, хәзерге яшьләрдә ул кыюлык күпкә артыграк һәм кыюлыкның аның бик ни бар, менә
Кайчакта ул әрсезлекне кыюлык белән бутыйлар. То есть әрсезлек белән кыюлык икесе ике нәрсә. Күп кешедә ул уже әрсезлеккә әйләнә һәм бу әрсезлек минемчә бик әйбәт сыйфат түгел. Бәлки ул кемгәдер ярдәм итәдер, булышадыр, ләкин мин әрсез булырга уялам. Ничектер миңа ул бәлки ул миңа җитеп тә бетмәй кайчакта. Кайчакта кирәк булганда керәсең тәрәзәдән дә керергә туры килә. Үз-үзеңне җиңеп булса да, андый эшләрне эшләргә туры килә. Профессия шулай сорый. Бүгенге көндә татар матбугаты нәрсә турында язасың? Темалар мәйданы әйтеп бетергесез киң. Спорт, мәдәният, милләт, дин, әхлак, мәгърифәт, шоу-бизнес һәм башка өлкәләр кулачлана. Тик ничек кенә булмасын, милли мәдәниятне, сәнгатьне һәм тарихны саклап калу, торгызу, үстерү проблемасы беренче урында тора. Күп кенә мәкаләләрнең янгыннан соң шаң кагу кебек яңгыравы да ачык. Шуңа да журналистиканың мөһим кануны оперативлык. Вакыйга яки факт турындагы язма тиз арада дөнья күрмәсә, үзенең актуальлеген югалта. Оперативлык мәгълүмати язмаларның һәм матбугат органының кыйммәтен билгеләүче иң мөһим факторларның берсе. Журналистикада мөгаен хәбәри жанрлар беренче урында торадыр. Әлеге жанрның аерылгысыз билгесе документальлек, төгәллек һәм объективлык. Хәбәри жанрдагы язмалар гадәттә кыска һәм төгәл була. Кайда, кайчан, кем, ни сәбәпле дигән сорауларга җавап бирә. Тирә яктагы тормышның төп үзенчәлеге аның һәр вакыт динамикада булуы һәм үзгәреп торуы. Матбугатның ни дәрәҗәдә актуаль булуы тормыш агымыннан калышу, калышмауына бәйле. Республикабыз басмаларының баш мөхәррирләре дә бу хакта үз фикерләрен белдерде. Игътибар киләсе сюжетка. Җитди темалар бер хәл, кай вакыт билдән түбән шаяруларда очрап куя. Татар халкы холкы буенча тыйнак ул, сабыр, юаш та. Мондый язмаларны укучылар ничек кабул итә икән? Гомумән кабул итә аламы? Мин заманында теге артист буларак та сәхнәләрдә чыгыш ясарга туры килгәндер, конференция булып, бик зур ылпат артистлар белән эшләгәнем булды. Мин бүген дә сәхнәләрдә концертлар караган вакытта, әгәр дә нәфис сүз остасы дип әйтәбез инде аларны, кысканча каршы элекеге нәфис сүз остасы ук түгел. Әгәр дә билдән түбән юмор белән халыкны көлдерә башлый икән, мин залда утыра алмыйм, чыгып китәм. Мине монда халык күрер, бу да шушы хәлгә төшкән икән дип әйтер дип, теге дәрәҗәм төшәр дип куркам. Чөнки сәхнә ул минбәр, газета трибунасы минбәр, телевидение, радио микрофоны, студиясе ул минбәр. Аннан бары тик затлы, зәвыклы әйбер генә ирешергә тиеш. Ул теге үзара сөйләшкән илләр арасында сөйләшә торган ниндер затсыз ни сүгенү әйберләре анда булырга тиеш түгел. Без тәрбияләргә тиешбез халыкны. Мәдәният, сәнгать өлкәсе белән тирәнтен кызыксынучыларга Рүзилә Мөхәммәтова исеме таныштыр. Рүзилә ханымның язмаларын укыганда аның никадәр мәгълүматлы, тирән фикерле, белемле каләм иясе булуы башта ук күзгә ташлана. Журналистка бик каты күп укырга кирәк. Һәр вакыт бөтен нәрсәдән мәгълүмат булырга тиеш. Минем очракта миңа зур белемне мөгаен мин мәдәният министрлыгында эшләп алдым бит 5 ел. Менә шул биргәндер. Ягъни мин журналистикага икенче яктан карадым. Журналист буларак түгел, журналистка мәгълүмат бирүче буларак һәм мәгълүматны яшерүче буларак та карадым. Шуңа күрә хәзер мин уже яңадан журналистик ягына чыккач, мин мәгълүматны ничек алырга, ничек табырга икәнен башкаларга караганда күбрәк беләм. Һәм бу миңа бик нык ярдәм итә. Ягъни журналист гомер буе журналистика булып кына эшләп кенә дә ниндидер нәрсәгә ирешмәскә мөмкин. Башка профессияларга да кирип карарга кирәк дип киңәш итәр идем. Менә 20 ел, 30 ел журналистикада утырып кына бер нәрсәдә эшләмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә ниндидер бер икенче профессиягә чыгып кирип, яңадан әйләнеп кайтсаң, яңадан китеп менә алай йөрсәң, үзеңә күбрәк мәгълүмат туплый аласың. Шуңа күрә куркмыйча, яшьләргә мин куркмыйча китегез, кайтыгыз, йөрегез дип киңәш итәр идем хәзер. 21 гасыр кешенең көндәлек тормышына электрон технологияләрнең күпләп үтеп керү белән үзенчәлекле. Кәрәзле телефоннарга, электрон системалы көнкүреш машиналарына, компьютерларга хәзер беркемдә шак катмый. Аларга гади көндәлек кулланылыш кирәк яраклары буларак кабул ителә.
Яңа технологияләр барлыкка килгән сайын матбугат та үзгәрә, яңа төсмер ала. Дөрес, аудиториядә заман белән бер рәттән атлый, шуңа да таләпләр үсәгенә бара. Буыннар алмашы белән журналистика да үзгәрә. Бүген журналистиканы үстерү, пропагандалау өчен заманча технологияләр, глобаль челтәрләр бар. Төп мәйдан басма, матбугат һәм электрон чыганаклар. Матбугат.ру, Интертат.ру, Татар Информ, Татар Тудей кебек интернет гәҗитләр бүгенге көндә аеруча да популяр. Басма матбугатка килгәндә, Ватаным Татарстан, Шәһри Казан, Татарстан яшьләре, Мәдәни җомга һәм башка гәҗитләр, Сөембикә, Идел, Казан утлары журналларын аерып әйтергә мөмкин. Аларның эшчәнлекләре белән якыннанрак танышык, сюжет карап үтик. Журналистның хезмәте укучылар хөрмәте аның фикеренә ярышчылар, колак салучылар булу, яшь буыны аның сүзенә нигезләнү белән бәяләнә. Һәм әлбәттә, басманың тиражы гел үсеп торды, аның актуальлеген, популярлыгын күрсәтүче бер билгедер. Әлбәттә, тиражны саклап калу өчен, популяр булыр өчен, халык сулышын, көн сулышын тоеп яшәргә кирәк. Теге, әгәр дә халык мәнфәгатьләре бер якка кайырса, син ниндер урын тутыру өчен, вакыт тутыру өчен генә эшләсәң, ул вакытта сине халык кабул итмәячәк. Әлбәттә, инде бу теге халыкны җәлеп итәм дип ниндер мөгез чыгару, ниндер теге затсыз әйбер күрсәтү түгел. Затлы, зәвыклы әйбер белән халыкны кызыксындырып була. Татарның вакытлы матбугатының үсеше бар, монысы бәхәссез. Әлдән-әле яңа газетларда пәйда булып тора. Мисал өчен Шәһри Казанның җомга саны урынына Алмашка язмыш дип аталучы аерым бер матбуга барлыкка килгән. A4 форматында газет чыгарып карыйсы килгән иде. Чөнки кичкенә менә барлык теге уңышлы проектларны алып карасак, шәхси газетларны алар барсы нәкъ менә A4 форматында, шунда да укырга да җайлы, тотарга да җайлы дигәндәй, һәм аның эштәлеген дә бөтенләй башка төрле юнәлешкә кертте инде. Бу монда безнең язмышлар елата торган эмоция сыр түгел, соңгы вакытларда безнең халыкта нәкъ менә эмоция җитми, елату, көлдерү, уңай, позитив фикерләр тудыру, тәэсир белән яшәү. Шуңа күрә менә шундый проектны башлап җибәрдек. Аның исемен дә атадык, язмыш дип, нәкъ менә елата торган, халык яратып укыла торган, егылып укый торган газета килеп чыкты. Һәм анарга ихтыяҗ бар. Безнең сату нукталарыннан да алып бетереп баралар, тиражны да даими рәвештә ай саен диярлек арттырып барабыз. Һәм беренчеләрдән булып без башлап җибәрдек кибетләрдә сатуны оештырып җибәрдек, якын тирә районнарда. Шулай ук аннан соң безнең хезмәткәрләр үз туган якларына кайталар, кибетләр белән сөйләшәләр, шунда сатабыз. Ипи белән, кем әйтмешли, май белән бер рәттән без газетаны сатабыз. Бик аптырап карап торган иделәр, ләкин халык ала икән, үзебездә шаккаттык шунарга. Әлеге ике юнәлешнең дә үз урыны бар. Бүгенге көндә кыенлыклар белән күзгә-күз очрашса да, басма матбугат һәр вакыт булган һәм булачак. Электрон форма безгә алга таба үсәргә җирлек тудыра. Оператив рәвештә чыгып килүче онлайн гәҗитләр басма матбугатның тиражын шактый киметә әлбәттә. Чөнки онлайн гәҗитләрдә мәгълүмат минуты, сәгате белән җиткерелә. Тик интернетны яшьләр дәрәҗәсендә кулланмаучы өлкән буында бар бит. Алар өчен басма матбугат беренче урында. Шулай ук балаларны тәрбияләү, туган телгә якынайту өстендә актив эшләүче балалар матбугатында аз сызыклап үтәргә кирәк. Сабантуй, Салават күпере, ачык дәрес, көмеш кыңгырау, мәгариф басмалары әйтеп бетергесез зур эш башкара. Бу урында татар журналистикасы факультеты турында да әйтми узу мөмкин түгел. Бүген биредә уку-укыту системасы ничек көйләнгән? Яшь каләм ияләре белем йортына агыламы? Татар матбугатының киләчәге өметле куллардамы? Шул хакта татар журналистикасы кафедра мөдире Васил Захит улы Гарифуллин сөйләде. Киләсе сюжетны карабызык. Безнең менә шушы журналистика бүлегенә килергә теләүчеләр саны ул һәр вакыттагы бик күп булмый инде. Чөнки иҗади яктан шушы журналистикага тартыла торган, кичкенә яшьтән үк мәктәптә үк матбугатка языша торган балалар, алар ул республикада инде төрле конкурсларда катнашып, алтын каләм мәктәбен узып, билгеле кешеләр алар. Алар күп булмый. Алар 10, 15, 20 һәр районга 1-2 бала булырга мөмкин инде ул, бәлки алай ук та түгел. Шуңа күрә
шул билгеле бер контингент безгә ел сайын килә, конкурс бар, конкурс зур. Ләкин икенче проблема бюджет урыннары. Бюджет урыннары соңгы елларда шактый кимеп киткән иде. Хәтта узган ел без журналистика юнәлешенә бер генә бюджет урынында алмадык, бирмәделәр безгә. Быел исә бардык югары уку йортларында да бюджет урыннары арткан. Татар журфагына да 7 урын бүлеп бирелгән. Алардан тыш ТНВ, Татмедиа кебек зур компанияләрдә яшь кадрларны кайгыртып, грант буларак берничә студентка бюджет урыны тәкъдим иткән. Алар бүген шушы оешмаларда практикада уза, укып бетергәннән соң эшкә киләчәк. Безнең максат та шундый. Журналистларны булачак каләм ияләрен нәкъ менә тәҗрибәле практикларда укытырга тиеш. Бездә бик узак еллар, мәсәлән, Миназим Сәфәров белем бирде, һәм хәзердә ул укыту процессында актив катнаша. Андыйлар күп санап китсәң, яшьләр арасыннан да бар. Әйтик, менә безнең беренче еллык тәмамлаган Раил Садретдинов, ул инде Раил Садри дип радиода һәм телевидениедә катнаша, тапшырулар әзерли. Ул инде магистратура һәм аспирантура белемендә узды. Бездә бик актив инде хәзер эшли яшьләр белән. Ялкын журналынан Рәмзия Галимова уланда YouTube өчен җавап бирә, нәкъ менә социаль челтәрләрдә балалар белән эшләүне алып бара, бик актив, һәм шуны инде ул бүген студентларга да өйрәтә безнең. Андыйлардан, мәсәлән, телевидениедә эшләүче, шулай ук Татарстан яңа гасыр телеканалында эшләүче Игорь Шакуров безнең магистратурага әйләнеп кайтты һәм фән белән шөгыльләнә башлады параллель рәвештә. Менә бу практиклар, яшь практиклар дип әйтер идем мин, инде алар журналистикада тәҗрибә туплыйлар һәм шушы тәҗрибәне әкренләп булачак журналистларга, студентларга да тапшыралар. Татар журналистикасының киләчәге бармы дигән сорау күпләрне борчый. Чөнки соңгы елларда университетта татар журналистикасы бүлегенә бирелгән бюджет урыннар саны шактый кимегән. Тик шул ук вакытта татар филологиясе факультетында белем алучыларында күбесе журналистика юлын сайлый. Йомгаклап шуны гына әйтергә була. Татар теле яшәсә, милләттәшләребез үз телендә сөйләшсә, татар журналистикасы, татар матбугаты да яшәр. Чөнки укучысы булганда язучының каләме туктап кала алмый. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру татар журналистикасы, татар матбугаты тарихы, татар телендәге язмаларның ни дәрәҗәдә актуаль булуы, белем һәм тәрбия чарасы буларак журналистиканың роле, басма һәм электрон матбугат хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.